Район поликлиникасына декабрь озагы гыйнвар башында 340 доза вакцина кайткан иде. Аның 99 дозасы табибларга һәм урта медицина персоналына ясалды. Шушы көннәрдә COVID-19га каршы гам-ковид-вак маркалы тагын 100 доза вакцина кайтырга тиеш. Бүгінгі көндә бөтен вакцина ясалып бетте. 340 доза әйткәнемчә. Ясалды безнең ул в большинстве случаев инде безнең коллективта ясадык. 94 дозасын 17 врач и 77 средний медперсонал. И калганнарын организациялардан кешеләр килде, авыллардан кешеләр килде. Коронавирустан профилактика чарасы буларак аны һәркем ясатырга тиеш ди табиблар. COVID-19 белән авырган яки антитәнчекләре булган пациентлар да ясата ала. Вакцинаның икенче компоненты төгәл 21 көн үткәч кадала. Узган ел пандемия дулкыны аеруча көчле булды. 2020 елда барлыгы 1114 кешегә үпкә ялкынсынуы диагнозы куелды. Алдагы еллар белән чагыштырганда бу бик күп. Гадәттә елына 180-200 очрак кына теркәлгән булган. Былтыр коронавирусның 10 очрагы ачыкланып, 4 кеше вафат булды. Пневмония белән 14 кеше зарегистрировано. 20 елда пневмония белән шуның положительный безнең 20 елда 10 кеше ачыкланды, шуның 4-се үлде. Быел 21 елда пока 87 кеше пневмония белән зарегистрировано, 14 положительный. 3-се үлде ковидта. Район хастаханәсенең 25 кешегә исәпләнгән махсус бүлегендә бүгенге көндә 20 авыру ята. Үй шартларында 21 кеше дәвалана. Әлеге чиргә иммунитет юк. Бер авырган кеше аны кабат яктырырга, вакытында тиешле дәвалау курсы узмаса, өзлегергә дә мөмкин. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.